Зәйге эш визиты белән Түбән Кама муниципаль районы башлыгы Айдар Митшин килде. Аны гадәттәгечә чәк-чәк белән каршы алдылар. Визит төзекләндерелгән энергетик мәдәният йорты мәйданы Зәй елгасы яр буен караудан гыйбарәт булды. Кунак сәфәрен Татарстан Республикасында җәмәгать киңлекләрен үстерү программасы буенча төзекләндергән Зәй елгасы яр буен караудан башлады. Аның игътибарыннан бер генә деталь дә читтә калмады. Район башлыгы Разиф Кәримов затуында кунак мәктәп табу проектыннан бихуш калды. Шәһәребезнең яңа һәм иске өлешен тоташтыручы әлеге проект туристларны җәлеп итә торган. Действительно, это жемчужина. Чыннан да бу энҗебер теге тарихыбызга игътибарлылык, яхшы мөгалләмәгә ишарә. Бу инде югары һөнәри осталык турында сөйли ди Айдар Митшин. Алдагы объект шәһәр мөхитен формалаштыру чараларын тормышка ашыру кысаларында төзекләндерелгән энергетик мәдәният йорты мәйданы иде. Кунак 1961 елда Зәйдә космонавт Чернушка әтенең җиргә төшүе турында кызыксынып тыңлап, әлеге вакыйга уңайнан куелган һәйкәлне карады. Визит ахырында ул күргәннәрдән һәм ишеткәннәрдән алган тәэсирләрен районның мактаулы кунаклары китабына язды. Рәзимә Кашапова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.